Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бүген әлмәтлеләр Әлфис Хуҗин белән хушлашты. Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры Азнакайда. Әлмәттә музыкаль-этнографик экспедициясенә йомгак ясадылар. Бүген әлмәтлеләр Татарстанның атказанган укытучысы РСФСРның мәгариф отличнигы Әлфис Хуҗин белән хушлашты. Ярты гасырлык педагогик хезмәт юлын ул калабызның данлыклы беренче мәктәбенә багышлаган шәхес. Хезмәттәшләре, күпсанлы укучылары, дуслары, танышлары өчен һәрчак ярдәм кулы сузарга әзер булган олы йөрәкле Әлфис Хөсәен улына 74 яшь иде. Аның белән хушлашу мәрәсиме Нефть мәдәният сараенда узды. Луч телекомпаниясы архивында республикабызның атказанган укытучысы, мәгариф отличнигы Әлфис Хөсәен улы Хуҗин белән бәйле архив бихисап. Менә ул мәктәптә узган чаралар хакында сөйли. Мәгариф системасының киләчәге турында фикер алыша, укытучылар һәм укучыларның уңышлары белән уртаклаша. Это большой успех нашего педколлектива, учителей, учащихся. Әлфис Хөсәен улының бөтен хезмәт юлы бүген Мирза Таһиров исемен йөртүче әлеге уку йорты белән бәйле. Өлгергәнлек аттестатын да беренче мәктәптә алган егет Әлмәт физкультура техникумын тәмамлагач биредә эшли башлый. Армия хезмәтенә шуннан китә, шунда кайта. 1985 елдан ул инде мәктәп директоры итеп билгеләнә. Шулай итеп 50 еллык педагогик стажының ширек гасыры директор вазифасында үтә аның. Мин аны 39 ел белән бергә янәшә бардык. Бер вакытта да аның тавыш күтәргәне, bir vaqtda da yo'q, bola ishlamibs degan bo'lmadi. Bika or. Nindigina yangiliklar bo'lmasin. Ularni ko'plab qarshi olaydi. Төбәгебезнең күренекле кешесе, меңләгән укучыларның сөекле укытучысы, йөзләгән укытучының хөрмәтле остазы, хезмәттәше, киңәшчесе, туып үскән һәм аннан аерылмый гомер сөргән Камыелга авылының тугры улы. Бүген Әлфис ага Хуҗинны озатырга Нефть мәдәният сараена халык күпләп агылды. Аның республика мәгариф системасын үстерүгә керткән лаеклы өлешен хушлашу чыгышында район башлыгы Тимур Нугманов ассызыклады. Әлфис Хөсәеновичны югалту ачысын бераз булса да җиңеләйтәрдәй сүзләрне Татнефть компаниясы генераль директоры Наил Мәганов та җиткерде. Мы с ним часто обсуждали и вопросы, связанные с образованием, и вопросы с развитием образования, не только там материально-техническое какое-то оснащение, но и нравственные вопросы по образованию. Все, буквально все было в его душе, было в его голове, и было всегда это с ним. Авыр хезмәткә багышланган тынгысыз гомеренең соңына чаклы Әлфис Хуҗин хезмәттәшләре белән бергә иде. 100 еллык мәктәп тарихында яңа статуста, яңа тарих башланган бу елны да ул туган мәктәбендә булды. Аның тарихында якты эзләре белән калачак та. Мондай ижмах җирне минем әле үз гомеремдә күргәнем юк. Әле исән чакта да ижмах бар икән дип үзем чакырып утырдым. Чыннан да. Татарстанның хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова Азнакай районына эшлекле сәфәр кылды. Ул район башлыгы Марсель Шәйдуллин озатуында Актүбә бистәсенең картлар һәм инвалидлар йортында булып, анда тәрбияләнүчеләр белән аралашты. Алар өчен булдырылган шартлар белән танышты, заманча җиһазландырылган бүлмәләрне карады. Бу хакта тулырак мәгълүмат Эльмира Шәрифуллинда. Биредә бүгенге көндә барысы 105 кеше тәрбияләнә. Өлкән яшьтәгеләр, ветераннар, физик мөмкинлеге чикле кешеләр. Җитәкчеләр аларны якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән кутладылар, бүләкләр өләштеләр. Хөрмәтле безнең апаларыбыз, абыйларыбыз, без инде бәйрәм саен сезнең белән очрашабыз. Иң яраткан бәйрәмебез яңа ел килеп җитә. Сезне барыгызны да шушы матур көтеп алган бәйрәмебез яңа ел белән тәбрик итәбез.
Кунаклар шулай ук биредә коллективның эшчәнлеген, яңа ел чараларына әзерлекне карадылар. Заманча җиһазландырылган бүлмәләрдә булдылар. Мы посмотрели с главой, с Марселем Суфаровичем, во-первых, готовность к новогодним мероприятиям, к новогодним праздникам. Проверили организацию дежурства на новогодний год, на новогодние каникулы. Затем посмотрели готовность коллектива к противодействию в рамках исполнения указа президента Российской Федерации терроризму и экстремизму. Провели инструктаж с коллективом и проверили то, как, насколько быстро, в какое время укладываются сотрудники в случае возникновения каких-то, так скажем, непредвиденных нештатных ситуаций. Виртуаль экран, фотошей бүлмәсе, әлбәттә, бу мөмкинлекләрне булдыруда Татнефть компаниясы ярдәм итә. Илмира Зарипова коллектив эшенә уңай бәя биреп, район җитәкчелегенә, иганәчеләргә рәхмәтен җиткерде. В преддверии праздников команды администрации при помощи спонсоров, при помощи организации Татнефти были подарены прекрасные костюмы, которые, конечно же, доставили радость нашим бабушкам, дедушкам. Мы видели, как они радовались. Были также преподнесены сладкие подарки. Это те, так скажем, мелочи, которые создают предновогоднее настроение. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә көнчыгыш цивилизациясе тоташкан Әлмәт районының музыкаль мәдәнияте темасына түгәрәк өстәл оештырылды. Биредә агымдагы елның сентябрендә узган музыкаль этнографик экспедициясенә йомгак ясадылар. Ләйсән Галиева дәвам итә. Milli mədəniyyətlər һәм гореф-гадәтләр елына йомгак ясап, әле көзен генә бер атналык экспедициясын үткәргән Төркия милли уен кораллары күргәзмәсе нәтиҗәләре ясауы халык өчен аеруча файдалы. Мы сегодня будем говорить и о возрождении нашей национальной культуры и как эта национальная культура поддерживается на местах. В частности, в Альметьевском районе. Экспедиция Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә оештырыла. Аны Әлмәт шәһәренең Төрки музыка кораллары музее хезмәткәрләре башкарып чыкты. Аның катнашучылары рус, татар һәм чуаш халыклары. Мордва, Эрзя һәм Крешин фольклорын өйрәнү өчен күп кенә авылларда булып кайтты. 18 авылны урап чыктык. Күп кенә җырлар белән таныштык. Менә шуларның берсе бүген бездә яңгырады. Ахирәтләр төркеме белән. Ахирәтләр төркеме бар Каширова авылында, яңа Каширова авылында. Матур итеп шундый дүдәк дигән җырны беренчедән ишетүем булды. Бигрәк кызык җыр булып чыкты ул. Шуңа күрә без аларны бүген үзебезгә кунакка чакырдык. Җиде ел элек оештырылган Ахирәтләр халык фольклор ансамбле репертуарында татар халык җырлары. Репетицияләр вакытында экспериментлар ясап, ансамбль үз әсәрләрен төрле уен кораллары белән тулыландыра. Күргәнегезчә, коралларның бөтенесе дә музыкаль түгел. Аларның җырларын мин балаларга куям икән, үзем җырлап күрсәтергә мөмкинмен. Алар инде, бу безнең Ахирәтләр җыры дип, аны уже сразу танып алалар. И мин бик шат булам балалар ул җырларны таныганда. Шунысы куанычлы, музейда төрле уникаль кораллар урын алып кына тормый, биредә яңа коллективлар барлыкка килә, киләчәк буын үз чыганакларын белә. Безнең үзебезнең Әлмәттә остазларыбыз бар. Алар хәзер безгә онытылган шушы уен коралларын эшләп, без аларны музыкаль мәктәпләргә, колледжка бирәбез. Алар инде үз чиратында матур коллективлар төзеделәр. Шулай итеп, күп кенә фестивальләрдә җиңүчеләр дә булып кайттылар. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә кыш бабай бүләкләренә грек-рим көрәше буенча шәһәр беренчелек узды. Ярышлар 100дән артык баланы җыйды. Яңа уку елыннан гына келәмгә чыга башлаган яшь спортчыларның осталыгын Линә Хәсәншина күреп кайтты. Грек-рим көрәше буенча 2012-2013 елгы үсмер егетләр арасында узган Әлмәт районы ашык беренчелеге уку елының уртача нәтиҗәләрен чыгаруга багышланды. В этом городе много раз выиграл, в других городах там 2 раза один. Мне нравится в борьбе выезжать в разные города, выигрывать на соревнованиях. Сейчас выступает мой вес, я занимаюсь 4 года, я уверен, что я выиграю.
Гадел көрәш, эмоциональ җиңүләр тамашачыларны битараф калдырмады. Уларның яңа уңышлары әтиәниләрне тагын бер кат үсеп килүче спортчылары белән горурланырга мәҗбүр итте. Грек-Рим көрәшенең нечкәлекләрен белә генә башлаган сабыйлар әлбәттә беренче чиратта остазларына рәхмәтле. Тяжело. Ну, вещенку он берет рук, ну, когда пришлось кувырок сделать, ну, его назад. Ну, и вот так вот я его удержал. Надо заниматься спортом, потому что это полезно. В жизни это тебе еще пригодится, ну, чтобы побеждать на соревнованиях. Бүген калабызда грек-рим көрәше белән 700дән артык төрле яшьтәге спортчы шөгыльләнә. Тырышлык нәтиҗәсендә көрәшчеләр тренерлары белән бергә уңышларга ирешә һәм җиңүләр яулый. Шәһәр һәм республика беренчелегендә яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп, Россия Европа беренчелегендә катнашуга омтылалар. Әлбәттә, инде һәр спортчының төп максаты халыкара аренада уңыш казану һәм Олимпия уеннарында катнашу. Приказ Министерства спорта России подписан, и наш статус Олимпийского резерва, школа Олимпийского резерва подтвержден на 4 года. За эти 4 года наша предстоит задача также завоевывать медали на первенствах России, выйти на мировой уровень, и через 4 года мы будем опять защищать свой статус. Кыш 2023 дип исемләнгән ярышларда катнашучыларны Татарстан Республикасы Спорт көрәше федерациясе вице-президенты, классик көрәш буенча Советлар Союзының спорт мастеры Николай Богданчиков тәбрикләде. Сегодня мы с вами смотрим, это борцы, уже борцы, которые первый год занимаются, то есть они в сентябре пришли заниматься. И сегодня мы проводим для них турнир на призы Деда Мороза. Будут сладкие подарки, будут для них сюрпризы, тоже подарки для всех. Участвует 120 человек. Это очень большое количество для нашего города, чтобы столько ребят занималось греко-римской борьбой. Это первый год. Традицион ярышлар календар ел эчендә ирешкән уңышларны күрсәтте һәм сентябрьдән генә килеп үзләрен грек-рим көрәшендә күрсәтергә теләүчеләрне берләштерде. Һәр катнашучыга татлы бүләк тапшырылды. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районы беренчелегенең рәсми тантанасында Арина Алексееваны да тәбрикләделәр. Ул илебезнең 26 регионыннан ирекле көрәш белән шөгыльләнүче 198 спортчы кызны җыйган бөтен Россия ярышларында катнаша. Россия беренчелеге җиңүчеләре һәм призерлары да катнашкан ярышларда Әлмәтле спортчысы 61 кг авырлык категориясендә уңышлы чыгыш ясый һәм Мәскәүдән җиңү белән кайта. Арина Алексеева Олимпия резервы спорт мәктәбенең ирекле көрәш бүлегендә, Эльмира Нәфисуллина һәм Эдуард Гаджиев җитәкчелегендә шөгыльләнә. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.